Тарихлардан шул билгеле. Хадиша хәзрәтләре үлем түшәгенә яткач, ире Мөхәммәд пәйгамбәр аның янына килде. Хәл әхвалын сорашты, үгет насихат биреп: "И Хадиша, анда баргач, ахирәттә синең көндәшең булачак. Асияне, Фиргавын кызын һәм Мәрьямны, Гайса галәйһиссәламның газиз әнкәсен күрерсең. Аларга миннән сәлам әйт", диде. Хәбәрләр шулай килә. Кайчан кыямәт көне ирешер, Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән хак бәндәләр җәннәтле булырлар. Мөхәммәд пәйгамбәрнең Асиягә һәм Мәрьям анага никах туенда катнашырлар. Хадиша хәзрәтләре дәфен кылганнан соң, вакытлар узуга кызы Фатыйма: "Әти, нигә үләр алдында әнинең күңелен рәнҗеттең?" дип Мөхәммәд галәйһиссәламнан сорады. "Кызым", диде пәйгамбәр, "анаңның изгелек дәфтәрендә һәр яхшылыкны күрдем. Ләкин көндәшкә сабыр итте дигәне булмаганга, шул юлында тутырыр өчен әйттем", дип белдерде. Бу хәбәрдән соң мөслимәләр өчен ирләренә карата көнчелек тотмаска тиешле булып шәригатьтә күрсәтелгән. Мондый хәлләр татар халкы арасында да чирап торды. Нәкъ шундый вакыйгаларның берсен бөек татар язучысы Гаяз Исхакый үзенең Стазбикә әсәрендә язып чыкты. Көн үтте, ай үтте. Сәгыйдә үзенең күңелен шул авырлыкка иретә килде. Вакыт узган сайын көндәшнең ачысы кимәмәсә дә, Сәгыйдәнең ачыга чыдавы арта барды. Аның күңеле ныгый килеп, ахырдан ул үзенең шул корбанны итә алырлык көч чыганны хис итеп, хәзрәткә мәсьәләне шиште. Хәзрәт, балабыз булса, җомгадан кайтуыңа балам каршы чыгып торыр иде. Ул зурая башлагач, синең белән бергә мәчеткә барыр иде, бергә кайтыр иде. Хәзер, әллә хәзрәт, сине өйләндерикме? Пәйгамбәрләр дә өйләнгән, әүлияләр дә өйләнгән. Шуңа күрә менә мин сине өйләндергә кирәк дигән уйга килдем. Сиңа яхшы булмакчы булдым. Кызын да таптым. Фәхри абзый кызы, Галимә. Миңа хәзрәт рөхсәт бир. Мин Зөлфия абыстайга яхшы булып барыйм. Сүзнең ахырын әйтеп бетермәде, Вахид хәзрәт сикереп торды. Тез өстенә куйган китабы төшеп китте. Ул ямьсез тавыш белән: "Ахмак, тик тор, авызыңны сугып ярырмын", диде. Шул сүзләрне ул Сәгыйдәгә гомерендә беренче тапкыр әйтсә дә, шул кадәр куәтле чыкты, ул үз тавышыннан үзе куркып китте. Шуннан соң Сәгыйдә, гүя шул сүзләрне оныткан кебек, шул уйга кайтмады. Ләкин һәр тугры килгәндә, хәзрәтнең күңеленә акрынлап баласыз тормыш хаят түгел. Балалы булыр өчен икенче хатын алудан башка юл юк дигән уйны сугарга киреште. Ул хәзрәтнең балага мәхәббәтен тагы да арттырыр өчен авылның бөтен матур балаларын әле берсен алып кайтып сөя башлады. Аның белән генә дә хәзрәтнең күңелен алдарырга мөмкин булмагач, Сәгыйдә хәзрәтнең диққәтен икенче хатыннарга, икенче кызларга таба борырга карар бирде. Бер мәртәбә ул бүлмәдә шигырь чигеп тора торган Галимәне күрсәтер өчен
Хәзрәткәем, бүлмәдән кымганыңны үзең ал. Сыерым моңаеп тора дип, Галимә өстенә кертте. Бер мәртәбә ул белмәмешкә салынып хәзрәт түренә, хәзрәт китап карап тора торган бүлмәгә 3-4 кызны бер юлы кертте. Шулай ук белмәмешкә салынып, кызларның Мөхәммәди тавышларын да хәзрәткә ишеттерде. Берсенең кубыз уйнап, икесенең биюен дә хәзрәткә күрсәтте. Ләкин хәзрәт элгәреге ихтикат белән Сәгыйдәдән башка хатын юк фикере белән яшәде дә яшәде. Бер көнне хәзрәт нишләптер суык тидереп кайтты. Икенче көнне намазга чыга алмады, өченче көнне җомгага да бара алмады. 4-5 көннәрне хәзрәт ятактан тормады. 6-7 көннәрне хәзрәт кайната хәзрәтне алдырды, күрше авылдан берничә мулланы чакыртып, васыят язарга кушты. Фидиясын әйтте, бурычлары чыкса түләргә сума күрсәтте, шулай хаҗына 600 сум аерды. Шуннан калган йорттан җирен, мал-туарын, бөтен дәүләтен Сәгыйдәгә яздырды. Ләкин Сәгыйдә: "Хәзрәт, мин синсез ни эшлим? Мин аның белән синсез ни эшлим? Хәзрәткәем, миңа калдырма" дип ялынырга тотынды. Менә мәхәллә картлары керде. Картлар крәкрәү күзләре яшәрсә дә, хәзрәт авыру тавышы белән: "Җәмәгать, миннән бәхил булыгыз. Мәхәллә халкы мине кичерсен" дигәч, бөтенләй яшьләрен тота алмадылар. Берсе: "Хәзрәт, авылыбызны яктырткан идең, мәчетебезгә, мәдрәсәбезгә нур керткән идең, инде калдырып китәсең. Михрабыңны кемгә калдырасың?" Вахид хәзрәтнең авыру башында тагы шул чуалчык булып басты. Михрабыңны кемгә калдырасың? Шул михрабта менә 111 ел буе бер нәселнең балалары имам булып килделәр. Инде ул буын өзелә. Вахид михраб иясе имам калдырмый. Вахидның баласы юк. Вахидның үзенең китапларын да, читләренә хашияләр язган китапларын да калдырырга, бабадан атага, атадан балага калып килгән китапларын да калдырырга шәкерт угылы юк. Ул азан иттереп, зәгыйф күзендәге бөтен көчен җыеп, Сәгыйдәгә карады. Бу хатын бөтен барлыгын миңа бирде. Минем тормышны җмах ясады. Хәзер менә китәм. Моңар ни калдырам? Теге вакытта аның сүзен тыңлаган булсам, бәлки аның хәзер берәр угылы булыр иде. Шул 7 буыннан килгән михрабның иясе булыр иде. Ул тагы фикерен өзеп җибәрде. Тагы уянды, тагы күзен ачты. Сәгыйдәнең кайгылы моң карашы тагы шул мәсьәләне ачыклады. Менә әллә ни булды. Вахидта үзенең угылын күрәсе килү. Менә шунда үзе яткан түшәк янында үзенең угылын күрәсе килү туды. Аның күз алдына бала күтәреп Галимә килеп басты. Хәзрәт белән Сәгыйдә бер сүзгә килделәр. Шуны да сүз белән түгел, тойгы белән әллә ничек аңладылар. Шуңа күрә
Сәгыйдә, хәзрәт, әле сәфәр айы кергәнче, эшне тамамлыйкмы дигән сөйлгә дә, хәзрәт, үзеңә кара, остазбикә диде. Кич буялар икәү туй яракларын санап чыктылар. Әллә үзләрен үзләре оныттылармы? Берсенең кияү булып, яшь хатын китерергә әзерләнгәнен, берсенең карт хатын булып, көндәш китерергә әзерләнгәнен хәтердән чыгардылармы? Шул эшләрен һәммәсен, угылларын өйләндергә йөргән карт белән карчык кебек тыныч, кызларын үзләре теләгән урынга бирә торган абыстай белән абзый кебек шат эшләделәр. Шул ук кәеф белән Сәгыйдә Зөлфия абыстайга яучы да булып барды. Ул шул ук кәеф белән хәзрәтне кияү итәргә әзерләнде. Ул шул ук кәеф белән туй ашлары пешерде. Һәммәсе хәзер булып, хәзрәт кияүчә киенеп, Аятул Курси укырга утыргач та, Сәгыйдә акыртын гына тезләнеп, ике кулын Алла дәргәһенә сузды. Ул, хәзрәт дуга кылып, ишеккә таба бара башлагач та, элгәре кебек үк көләч йөз белән «Хуш, хәзрәт» дип кулын сузды. Атка утыргач, хәзрәтнең «Хуш, Сәгыйдә» диюенә каршы, элгәреге кебек үк көләч, шат йөз белән «Хуш, хәзрәт, сау, сәламәт бул» диде. Атлар күтәрелеп, кыңгыраулар шалтырап, түбән очка төшеп киткәч тә, Сәгыйдәнең йөзенә, төсенә кайгылык, кәефсезлек чыкмады. Ул, кияү узатуны карарга килгән әллә никадәр балага туй төсе булсын дип бүләкләр бирергә онытмады. Ул гади көндәге кебек акшамнан соң иләрен җыештырды. Ястудан соң гади көндәге шикелле урын салды. Түшәкне кабартты, ястыкны күпертте, япмаларын пөхтәләп япты, юрганны ачты, хәзрәт ята торган иттереп, түшәкнең мамыгын теге таба төртте. Шул эшләрен хәзрәт ястудан кайтыр кебек ашыга-ашыга, тиз-тиз эшләде, ашыга-ашыга кичке күлмәген алыштырды. Ләкин ни өчендер ул шул урынга якын килә алмады. Ул 12 елда беренче мәртәбә шул урынның ят икәнен, бөтенләй ят икәнен сизде. Бердән бөтен тәнен салкын тимер белән кайрып алгандай булды. Аны суыклык бәйләде. Зәмхәрир суыгы тәне өшеде, жаны сыкрады, күңеле ташыды, йөрәге ярылырга җитте. Шул ятлы килә торган урыннан китә алмаган кебек, шул салкынлык аны туңдырган, бәйләгән кебек, читкә дә китә алмады. Ул урын янындагы намазлыкка тезләнеп, кулларын күтәрде. Ике күздән мөлдерәп аккан күз яшьләрен тота алмавын, кайгыга сабырсызлык булмасын дип, Аллага ялварырга тотынды. Я Алла, бәндәләреңә рәхим, шәфкатьле